Эфирде аңалыклар вакыты студияда Олсын Риева исәмсез. Бүгінгі чарылышның төп темалары. Күкне буйсындыручылар. Әлмәттә һава десант гаскәрләре көнен билгеләп үттеләр. 84 елны беренче мәртәбә сикердек. Әзрәк волнительно булды, но бардай бит булды. Рәсем ясау буенча рекорд, орган, экологик һәм башка очрашулар. Колабызда Каракүз фестивале тәмамланды. Мы любители органной музыки, потому что где бы мы ни были, мы всегда стараемся попасть на органный концерт. То есть это восхитительно. И то, что это в нашем городе происходит, это, конечно, гордость и счастье за наш город. Уйный ұстаралар. Бүгілмәдә мәчетләр арасында мини-футбол турниры узды. 3 көн дәвамында 6 команда катнаша, Бөгелмә районы командалары. Әлхәмдүлилләһ, үзебезнең гади җегетләр Икенче август һава десант гаскәрләре көне. Әлеге гаскәрләр оешканнан бирле алар бик күп бәрелеш һәм махсус операцияләрдә катнашалар. Бүген дә канатлы җәяүлеләр дәүләт иминлеген тәэмин итү, аның саклану сәләтен ныгыту буенча мөһим бурычларны үтиләр. Десант исемен горур йөртүчеләр арасында әлмәтлеләр дә шактый. Аларның мөһим ролен бәйрәм көнендә дә ассызыкладылар. Традиция буенча тантаналы чаралар Ленин мәйданында старт алды. Смирно! Равняем середину. Десантчыларның хәзерге буыны алдагы буынның патриотик һәм хәрби традицияләрен хөрмәт итә. Һава десант гаскәрләренең бездән башка бер кем түгел дигән легендар девизының гаделлеген исбатлый. Һава десанты гаскәрләре сафларында хезмәт итүчеләр җитди сынауларга һәрвакыт әзер, кыю һәм көчле кешеләр булдылар. Тантаналы митинг белән барлык бәйрәмгә килүчеләр Ленин мәйданыннан Мәңгелек ут мемориаль комплексына бардылар. Һава десант гаскәрләре сугышчыларын 1 минут тынлык белән искә алып, чәчәкләр салдылар. Десантчыларга рәхмәт сүзләре генерал, Советлар Союзы герое, һава десант гаскәрләренә нигез салучы Василий Филиппович Маргелов бюсты янында да яңгырады. Бүген биредә батыр кыю кешеләрне, һава десант гаскәрләрендә хезмәт иткәннәрне котларга туганнары, якыннары, әтиәннәре һәм балалары җыела. 2 август көне Россия армиясының элита гаскәрләренең туган көне. Бүген аларга 95 яшь була. Әлмәт районы территориясендә 500-дән артык хәрби десантчы яши. Һава десант гаскәрләрендә халкын чыныктыручылар арасында Илгиз Мөслимов та бар. 80-нчы еллар уртасында ул Үзбәкстанда әлеге юнәлеш буенча белем ала. Аннары Әфганстанда хезмәт итә. Армия хезмәттәшләре белән очрашу күркәм традициягә әйләнде ди. Алар 40 ел узса да бергә җыелышып, хезмәт еллары турында беренче парашют белән сикерүләрен искә төшерәләр. Аралашып торабыз. Одноклассниклар аша, контакт аша, гел бөтен в курсе всех событий дигәндәй. Русча әйткәндә. Беренче сикерүгезне хәтерлисезме? Хәтерлим, бик хәтерлим. 84 елны беренче мәртәбә сикердек. Әзрәк волнительно булды, но бардай бит булды. Илгиз Мөслимов күкне 11 мәртәбә буйсындырса, Марсгалиев 3 тапкыр парашют белән сикерә. Иң дулкынландыргыч һәм әһәмиятлесе беренчесе ди. Һичшиксез башта махсус әзерлек үтү мөһим дип ассызыклый. 3 тапкыр сикердем. Алар тамам булдылар. Батырлар һәм кешеләр бәйрәме шәһәр сусаклагычында күңел ачу программасы белән дәвам итте. Спасибо за ваш подвиг, за ваше мужество и всем нам мирного неба над головой.
Бароккадан алып, этно-джаз һәм дәртле рок-хитларға қадар. Yollarda Qorakuz қысаларында бірінші топқыр орган музыкасы фестивалі узды. Музыка құраллары королінде жерлі музыкантлар, Йоршалыдан орган залы артистлары, Қозанның Ренессанс камера оркестрі білен Испаниядан келген қонақ Сальвадор Даниэль, Белградтан Тимур Халиуллин, Антон Котиковның Мәскеу этно-джаз триосы, һәм шулай ук Мәскеуден City Pipes валынчыклар шоуы уйнады. Музыка тарих ғасырларын бүгінгі заман белән тоташтырды. Белгород дәүләт филармониясе солисты Тимур Халиуллинның чыгышын без дә күреп кайттык. Музыкант инструмент артына утыра һәм бер мизгелгә тынлык барлыкка килә. Берничә секундтан соң Иоганн Себастьян Бахның концерт ля минор для органы көе Qorakuz скверының һәр почмагын тутыра. Путешествие от Баха до музыки, которая будет Без сезнең белән Бахтан алып әлеге мизгелдә туа торган музыкага кадәр сәяхәткә барачакбыз. Тамашачылар барокканы да заманча импровизацияны да ишетәчәк. Иоганн Себастьян Бах, Ханс Циммер һәм башка танылган композиторлар. Орган бер кеше кулында чын оркестрга әверләчәк. Станет как настоящий оркестр в руках одного человека. Халыкара бәйгеләр лауреаты Белгород һәм Курск филармонияләре солисты Тимур Халиуллин кичкенә һәм 5000 кеше сыйдырышлы залларда чыгыш ясый. Россия, Италия, Австрия, Германия шәһәрләрендә аншлаг җыя. Биредә виртуоз башкаручы органда теләсә нинди стильдәге музыканы башкарырга мөмкин булуын исбатлый. Сәхнәдә бароккадан алып джазга кадәр, классикадан алып рок көйләренә кадәр яңгырый. Тимур Халиуллинның әтисе гармончы була, ул бик яратып бас кызым әпипе көен уйный торган була. Шуңа күрә Тимур бүгенге үзенең чыгышында да әлеге әсәрне уйный. Белгород дәүләт филармониясе артисты үзенең чыгышларын орган музыкасы һәм инструмент турында кызыклы фактлар белән байта. Каждая импровизация, конечно, имеет заготовки и какие-то формулы, но в зависимости от настроения, от освещения, от воздуха, от пространства, эти формулы рождают все время новые узоры, как глядеть в калейдоскоп. Поэтому сейчас... Сәхнәне Тимур Халиуллин белән аутентик тавышны махсус залдан башка, ачык һавада тапшыра ала торган махсус электрон орган бүлешә. Уникаль чыгышлар тамашачыларны орган белән якыннанрак таныштыра һәм аның күп кырлыгын ача. Мондый фестивальләр һичшиксез кирәк һәм алга таба күркәм традициягә әверелеп дәвам итәр дигән өметен белдерде артист. Поэтому пусть этот фестиваль дальше живет, представляет самых разных музыкантов, разные стили, от барокко до современности. Һәр аккорд һәм көй тирәлектә үзенчәлекле кәеф тудырды. Тимур Халиуллин 100 еллар ашашын музыка сәяхәт атмосферасын тудыра алды. Халык органның мондый төрле хис кичерешләрне тапшырырга сәләтле булуына сокланды. Да, нам нравится, и это очень здорово, что вообще есть такая возможность в городе послушать, потому что мы на самом деле в Питер ездили, чтобы послушать органную музыку. Вот, а теперь можно даже у себя в городе. Это прекрасно. Мы любители органной музыки, потому что где бы мы ни были, мы всегда стараемся попасть на органный концерт. То есть это восхитительно. И то, что это в нашем городе происходит, это, конечно, гордость и счастье за наш город. Qorakuz скверында орган фестивале кичке 9-га кадәр дәвам итте. Тәм мәдәният һәм традицияләр бергә кушылды. Ял көннәрендә Татнефть компаниясе оештырган Qorakuz этномодерн фестивале кысаларында гастрофестиваль узды. 2 көн дәвамында кунаклар гастрономик төрлелек белән ләззәтләнергә, иң яхшы пешекчеләрдән остаханәләрдә һәм мавыктыргыч программада катнаша алды. Первое движение просто подкинули, а один оборот поймали. Диляра Ксения Про, нормально? Гастрономия авылы узган шимбәдә ачылды. Шәһәр пляжы утын чатнаган тавыш астына тәмле учакта пешкән балык, ит, тәмләткечләр һәм камыр ризыклары исләре белән тулды. Кунакларны кергәндә үк үлән чәе белән каршы алдылар. Бүген без Qorakuz фестивалендә кунакларыбызны чәй белән хөрмәт итәбез. Аларга мәтрүшкәле чәй, юкә чәчәге белән чәй тәкъдим итәбез. Үләнле чәйләр гомумән
бик файдалы. Алар шушы кызуда сусауны басалар һәм яхшы кайф бирәләр. Һәрбер деталь этно авыл атмосферасы белән таныштырды. Кунакларга Россиянең төрле шәһәрләреннән килгән пешекчеләр ачык утта әзерләгән ризыкларын тәкъдим иттеләр. Алар арасында төрле пулаулар, шашлык, кыздырылган бытбылдык, стейк, этник кухня һәм башкалар бар иде. Удмуртское блюдо, перепечи мы готовим, сдобные корзинки с разными начинками, сырные, грибные, говядина и творог. И оладушки также из печи мы делаем. Сәхнәдә кулинария сәнгатенең танылган осталары остаханәләр белән чыгыш ясады. Алар арасында Илгиз Тәкиуллин да бар. Ул Татарстанның аутентик тарихы кухнясы турында сөйләде. Кстати, по всей России проходят различные фестивали. Бүтән Россия буйлап төрле фестивальләр уза. Һәм һәр төбәктә нәкъ менә милли кухняга тирәнтен кирип китәләр. Бу нәкъ менә хәзерге ризыкларның бер урынга бәйлелеге турында сөйли. Шул исәптән табигать өчендә зур роль уйный. Использование локальных продуктов, оно играет большую роль, в том числе для природы. Шулай ук белгеч оча торган пычаклар белән кулинар тамаша үткәрде. Диләрә белән Ксения теләп үзләрен сынап карадылар. Бик ошады, бик яхшы мастер-класс булды. Это тактика, координация. Дорогие Этому друзья, нужно учиться, если вы видите стараться. мальчика 10 лет, который может Мы быть рады мальчик, поучаствовать в этом потерял маму, зовут мастер-классе. его Абуба В сюда. Каракузе участвую 5-й раз. Все очень круто, Он все в очень белой душевно. С каждым годом Каракуз развивается. Фестивальдә әлбәттә файдалы продукция тәкъдим ителгән иде. Мисал өчен шушындый шикәрдән башка ясалган суыра торган кәнфитләр. Аларны җимешләрнең һәм яшелчәләрнең согыннан ясыйлар. Куертыр өчен изомальт дигән махсус матдә салалар. Оештыручылар кунаклар өчен интерактив мәйданчыклар, атмосфералы ял зонасы һәм кул эшләнмәләре ярминкәсе тәкъдим иттеләр. Biz özümüz Башкортстан Республикасыннан, город Туймазы, келдік қонаққа, Альметьевскийға. Елда біз Альметьевскийға йөрибез, теге елны гастрофестивальға тоже келгәнек. Менә бу елны тагын көтеп алдык шушы ял көннәрен қонаққа келергә. Мы пришли с семьей, вот с дочкой, с мужем. Нам очень нравится. Мы каждый год ходим на фестивали Каракуз. И гастро — это наш самый любимый. Гастрофестиваль якшәмбе көнне дә кунакларны тәмле ризыклар һәм файдалы белемнәр белән сөендерүен дәвам итте. Әлмәттә яңа рекорд куелды. Каракуз скверында бер юлы 555 кеше осталар кулы астында рәсем ясады. Бу вакыйга кино, гастро, юмор һәм свобода фестивальләренең ямьле төсмере булып, рәсем сәнгатен үз итүче кешеләрне бер мәйданчыкта җыйды. Сүз Алия Муратовага. 1, 2, 3, 4, 5. Погнали! Бьем рекорд 2025 года на фестивале живописи в рамках фестиваля Каракуз 2000. Каракуз скверы зур ачык өстәханә. Рәт-рәт төзелгән мольбертлар, төсле буяулар, елмаеп иҗат итүчеләр, зурлар да, балалар да үзләрен рәсем сәнгатенә сынап карады. Не сняли на видео, рекорда нет, правда? Масштаблы рәсем ясау беренче тапкыр узган ел үткәрелә. Ул чакта 500 мольберт куела. Бу урыннар тиз тулу сәбәпле проектны киңәйтү кирәклеге ачыклана. Шуңа быел оештыручылар катнашучыларның санын арттырып, рекордны яңартырга булган. Өстәвенә рекордны арттыру өчен саплы сәвап та бар. Быел Татнефть компаниясе оешуга 75 ел, Каракуз фестиваленә 5 ел. В этом году две даты юбилейные. У Татнефти 75 лет и Каракузу 5 лет. Но мы оттолкнулись, так как это фестиваль Каракуз, от этой цифры. И вот эту пятерку мы решили преобразовать в 3 пятерки. Катнашучыларга ярдәм итү өчен мәйданда профессиональ рәссамнар эшләде. Барлыгы 12 остаз һәм аларның ярдәмчеләре төркемнәрдә киңәшләрен биреп торды, кыл каләмне дөрес тоту, төсләрне кушу һәм композиция төзү серләрен аңлатты. Люди рисуют пейзажи, натюрморты, цветочки и прочее. Кешеләр пейзажлар, натюрмортлар, чәчәкләр ясый. 12 төркем, 12 остаз. Без кулланган төсләр ак, кызыл һәм яшел. Ул Каракуз төсләре. Фестивальдә һәр атна бер төскә багышлана. Мәсәлән, бүген 3нче уикенд һәм аның төсе ак. Без бу 3 төсне рәсем ясау фестиваленә дә керттек. Цвет белый. Поэтому вот мы решили саккумулировать все эти 3 уикенда и сделать это и внедрить это все в фестиваль живописи. Һәр ясалган эш хуҗасына истәлек булып калды. Рәсем фестивале Каракузда яңа матур традиция башлануын раслады. Алия Муратова, Эльбира Стародубцева, Рамиль Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бүгілмеде шәһәр һәм район мәчетләре арасында мини-футбол буенча традицион турнир булып узды. Онда 6 команда катнашты. Уен барышы турында Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Инде 3-нче ел турнир Гаухар мәчете территориясының футбол кырында уза. Ярышларда Үзәк мәчет, Бәдер, Ирхам, Гаухар, Подлесный һәм Карабаш бистәсе мәчетләре каршында оештырылган командалар катнаша. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бүген турнир мини-футбол буенча. Аллаһка шөкер, үзебезнең майданчылык бар. Менә мәчет каршысында безнең футбольный поле бар. Бүген көндә без башлап җибәрәбез турнирны 3 көн дәвамында. 6 команда катнаша, Бөгелмә районы командалары. Әлхәмдулилlah, үзебезнең гади җегетләр, уйнарлар, профессионаллар булмый. Шуңа күрә менә шулай уртаклашып, бергәләшеп күңел итәбез. Беренче максат әлбәттә бердәм булу. Аллаһка шөкер, безнең командалар арасында төрле милләттәге кешеләр бар. Татары да бар, үзбәге да бар, Азәрбайҗанда да, урыслар да бар, бөтенесе бар. Шуңа күрә безнең инде динебез җыя. Июнь айында узган республика турнирында Гаухар командасы җиңүче булган. Шуңа күрә бу очрашуда барлык командалар да алар белән җитди уенга әзерләнде. Иң мөһиме җыелабыз. Бу берләшү чарасы, уен, дуслык иң мөһиме. Гаухар менә иң көчле команда инде. Безнең уен ничек булыр? Уен кырында эссе мини-футбол буенча турнирны бер үк вакытта 2 мәйданчыкта 4 шәһәр командасы ачты. Булар Гаухар, Бәдер, Ирхам һәм Үзәк мәчет командалары. Настроены на победу. Җиңүгә әзер. Тренировкалар атнага 2 мәртәбә узды. Барысы да әйбәт булырга тиеш. Мини-футбол буенча турнир уенның билгеләнгән кагыйдәләренә туры китереп үткәрелде. Һәр команда һәрберсе белән уйнап чыкты. Шул рәвешле җиңүчеләр билгеләнде. Плюс 27, да. Плюс 27. Һава торышы шундыйрак авыр. Көненә 2 уен, 2 тайм. Монда иң мөһиме барлык нормаларны үтәү. Уен 3 көн дәвамында барды. Турнир нәтиҗәләре буенча беренче урынны Гаухар командасы алды. Икенче урында Ирхам мәчете командасы. Өченче урында Бәдер мәчете уенчылары. Барлык җиңүчеләргә һәм призерларга дипломнар, кыйммәтле призлар һәм кубоклар тапшырылды. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.